Укучылар, Францияның берләшүе ничек була диелгән темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Тамплиерларны җәзалыйлар. Ереслекта котышкыч җинаятләрдә гаеплиләр. 7 елдан соң орден магистрын Париж уртасында бөтен халык алдында җәзалап үтерәләр. Гәүдәсен ут ялкыны чолгап алган килеш магистр Жак де Моле корольне һәм Рим папасын каргый. Аның каргышы төшә. Папа Климент V 2 атнадан, кеше ташып торган Филипп IV ярты елдан үлеп китә. Икенче бирем. Король үзенең бурычларын бозылган акчалар белән түләргә боера, казнага дөрес акча белән түләүне таләп итә. Мондый гаделсезлеккә ачулары чыккан яраннары аңа ялган акча сугучы король дигән кушамат тагалар. Сорау: сүз кайсы король турында бара? Дөрес җавап Филипп IV. Өченче бирем. Текстан тарихи хаталарны табыгыз. Дөрес җавап. Парижда тамплиерлар Тампль кварталын тоташ биләп торалар. Бер вакыт восстание вакытында алар Филипп IV үзләренә яшерәләр. Әмма король рәхмәтле булмый. 1307 елның 13 октябрендә орден әгъзалары кулга алына. Милекләре король казнасына күчә. Риваятлар буенча байлыкларның бер өлешен тамплиерлар яшереп өлгерә, һәм ул бүгенге көнгә кадәр табылмаган. Дүртенче бирем. Дәүләт мәнфәгатьләреннән чыгып һәм әхлак позициясеннән торып, Филипп IV-ның гамәлләренә бәя бирегез. Фикрегезне шул заман кешесе исеменнән языгыз. Укучылар, Францияның берләшүе ничек була диелгән темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз!